TMTV. Selam dostlar. Efirde qaynar yangalıklarga bay, şәп reportajlı şoу biz tapşırığı. Bugün alarının barısında sizge men Aygül Rahim jetkirermen. Bizden ayrılmagız. Başlayız. Birinci qaynar yangalığımız Landышning Majanova turunda. Uzgan atnada iş bala enisi Tatar estradasının tanılgan jırşısı Landышning Majanova'ga Tatarstan'dan at kazangan artisti ismi verildi. Bu haqda jırşı özünün Instagram akkauntunda haber etti. Bilgili, әлеге postasında şaqtı qıtlav sizlere matur fikirler yazıldı. Biz de onlarga qoşulup, Landышны zor isimge layık buluğu bilen təbrik etəbiz. İjat yolunda tağın da zorak örler kütsün. Oңuşlar sana, qıtlayız. Tatar show biznesinin kütüp alıngan şarası Tatar Jır Estrada Festivaline biletler satıla başlagan. Şara 22 dekabr günü Piramida konsertlar zalında uzlaşak. Tatar estradası jırşılarının qaysı altın barısqa layık dep табылır. Qaysı jırşı nindi nominatsiyada жеңе yollar birgelep bilerbiz. Ramil Aybenzinov'ның Instagram'ındагы storiesini көріп, şaq qattım. Bir bulgandan bar da bula diler bit. Bu sizler Ramil hakkında jırşı sentyabrdan 3-14 yaşlık balalarga aktörlük ustalığı boyunca dersler bile başlagan eken. Meni balalar dik yarata. Şuna da özümni okutuşu bularak sınap kararıga tiledim. Ham kelip çıktı. Alar meni ışattı, yarattı dip söyledi Ramil. Oңuşlar tilim Ramil. Молодец. 27 oktyabr günü Tatar Radyosu tamaşaçıları için Tatar Radyosu hitlari dip isimlengen canlı konsert takdim etecek. Bu şarаны siz tamaşaçılar da, biz jırşılar da dolqınlanıp kütəbiz. Tamaşadan neler kütərgəsin? Bu haqda tolarak konsertqa bağışlangan matbuat konferensiyasından bilerbiz. Qaraybiz. Dina Maratunda press-konferensiyada eng ошаган сорауларның берсе нинди иде икән? Хитларны ничек саныйсыз һәм аларны ничек сайлыйсыз дигән сорау бу дөрестән дә дөрес урынлы сорау иде. Һәм без моңа үзебезчә җавабын җиткерергә тырыштык. Димәк, хитларны сайлаганда зур анализ ясыйсыз. Әлбәттә, ул бу елгы хитлар гына түгел, бу гомумән 90-нчы елгы хитлар да була, 2000нче елгы хитлар була. Ел сайын хитлар туып тора. Ләкин ул хитме хит икәнле түгелме, ул 5-6 елдан гына беленә. Әгәр дә халык ул җырны 5-6 елдан соң танып белә икән, бу хит дип саныйм мин үземчә. Мин менә шулай йөртәм. Әгәр дә мин 10 елдан артык 2005 елгы җырларны хәзер тыңлыйм икән, әгәр дә мин аларны тиз арада кем җырлаганын һәм ул җыр нинди исемле икәнен беләм икән, минем өчен ул хит. Филус, концерттан нинди җыр башкарасың? Зәйтүнә Гайнуллин сүзләренә Илназ Бах иҗат иткән җыр шул карашың дип атала. Ни өчен бу җырны сайларга булдың? Мин хәтта үзем сайламадым, моны Барс Медиа компаниясе сайлады, Татар радиосы, чөнки инде менә шушы җыр әлеге көндә бик популяр һәм халык таләп итә бу җырны дигәч, мин әлбәттә теләп җырлыйм. Татар радиосында без жанлы концертта дуэт Рамил Галимҗанов белән башкарабыз. Һәм инде Сары дип саргаймагыз дигән соңгы вакытта Татар радиосында еш әйләнер торган хитымны җырлаячакмын. Татар эстрадасында тере инструменталь ансамбльгә җырлау таралмаган. Бу таралырга тиешме бу күренеш? Таралмаган түгел, таралган ул. Менә мин инде хәзер 11 ел сәхнәдәмен, килгәннән бирле Казанда концертлар куя башлаганнан бирле мин бер вакытта да тере музыка уен коралсыз әле концерт биргәнем юк. Бүгенге тиклем менә беренче көннән алып да Мирас ансамбле уйный, шуңа күрә бу булмаган әйбер түгел, ләкин аның артуы мосы шатландыра әлбәттә. Ул бары тик югарылыкка гына этәргеч булып тора. Фонограмма һәм тере тавышка җырлау турында сөйләштеләр бүген. Фонограммага җырлаганың бармы? Плюска. Фонограммага җырлаганым бар, ләкин
ничә ел элек икәнен әйтә дә алмыйм аны. Ширләгән вакытта гына. Болай мин бөтен сольный концертларымда, бөтен солянкаларда гел тере тавышка гына җырлыйм. Гөлназ, һәр елны Айваз белән бергә алып барасыз. Быел нинди булса үзгәрешләр булыр микән? Һәр елны бергә алып баргач бер үк төрле була дигән сүз түгел инде ул име. Без төрле концертлар алып барабыз, төрлесен төрле тематика, стиле һәм быел да әлбәттә сценарий белән шушы форматны халыкка тәкъдим итү ягыннан, фишкалар өстәү ягыннан без әлбәттә кызыклы итеп тәкъдим итәргә тырышачакбыз һәм халыкка ашар дип уйлыйм. Алып баручылар составы үзгәрәчәкме? Алып баручылар составы бераз гына үзгәреш кичерәчәк. Инде халык сорау бирә, ни өчен ел сайын бер үк алып баручылар дип ишеткәнең бардыр. Һәм узган елны бу сорауны ни өчен бөтен фестивальләрне Айваз белән Гөлназ алып бара дип сорау бирделәр һәм безнең шушы Барс Медиа, Татар медиа группасының җитәкчесе, генераль директоры Марат Мәүлич булай дип җавап биргән иде. Алар хәзерге вакытта Татарстанда иң яхшы алып баручылар, шуңа алар алып баралар дип бик зур рәхмәт биргән бәягез өчен. Һәм моңа гына да түгелдер инде, без үзебез бит сценарий авторлары, үзебез алып баручылар, шуңа күрә безгә ничектер бу җиңелрәк бирелә һәм без оештыручылар да булып торабыз әле. Ләкин быел без 3нче кеше алдык үзебезгә янәшә безгә. Ул яшь кенә егет, Татар радиосы алып баручысы Рамил Шәрәфиев та безнең белән бергә алып барып караячак. TMTV Production коллективы иҗат иткән клипларны тәкъдим итеп торабыз. Фирүзә башкаруында «Юлдашың булыйм» әле җырына төшерелгән клипны безнең каналда инде күреп өлгергәнсездер. Әйдәгез, аның кыска вариантын карап үтик. Бүгінгі репортажыбыз татар эстрадасының җырлы гаиләсе Булат Байрамов һәм Ләйсән Гимаева белән булыр. Җырчыларның яңакларын ишетеп, киләчәккә планнарын белик. Дамир Зиннәтуллиннан кызыклы репортаж алдагы минутларда. Аерылмагыз. Сәлам дуслар, Булат һәм Ләйсән гаиләсе белән инде без күптәннән күрешергә теләгән идек һәм ниһаять бүген күрештек. Ни өчен без монда күрештек икән, Булат? Ни өчен дигәндән, чөнки минем бурычларым бераз гына җыелды Ләйсән алдында. Инде билгеле булганча безнең быелны 3нче кызыбыз туды, Мансабер. Һәм беләсең, бәби ашына хәзрәт чакыргач мулланы ул әйтте. Шәшен алдыгызмы? Алдык. Так. Шәшен үлчәп каразмы? Үлчәдек. Ничә грамм бар, менә шуның хәтле син көмеш бүләк итәргә тиешсең ди. Мөселман дине буенча, ислам дине буенча. Дим яхшы, менә Мансабер. Икенчедән безнең өйләнешебезгә быелны 15 ел. Әлегә мин һаман бүләк ясарга өлгермәгән, чөнки кичкенә бала белән чыгып китеп булмый. Хатын кызга инде үзең бүләк ясап алып кайтып бирсәң, ул бер яктан яхшы әлбәттә. Ләкин үзен алып килеп, менә сайла. Үзенә ошаганын сайлый. Үзенә шайласа, үзенә ошаганын сайласа, күпкә яхшырак, дөресрәк буладыр дип саныйм. Шуңа белән ниһаять вакыт табылды һәм без чыктык һәм килдек без бүген Изумруд ювелир Зәркән кибетләренә. Ләйсән, син сайларга әзерме? Әлбәттә инде, мин һәр вакыт әзер, алып кына килсеннәр. Ничә граммлы булырга тиеш икән? Ничә грамм булса да алабыз. Күбрәкне сайлый инде Ләйсән. Яхшырак. Алайса әйдәгез керәбез һәм инде сиңа бер матур эшләнмәне сайлап алырбыз. Киттек. Ләйсән, нинди булса да бер әйберне уйладыңмы? Алка, яисә балдак булырга тиешме? Беләсең, кайсы күңелем ашый, шунысын сайлармын дип уйлыйм. Алайса әйдә, монда шуның хәтле күп, сайларга мөмкинлек бар. Исәнмесез? Даими сатып алучыларыбызны күрегезгә шатбыз. Ничек сезгә ярдәм итәргә? Ярдәм итәргә кирәк беренчедән безнең быел вакыйгалар бик күп булды. 3нче кызыбыз туды. Һәм аның теге шәшен алгач, ничә грамм була, шуның хәтле көмеш бүләк итәргә тиеште ир. Мансабер икенчедән өйләнешебезгә быелны 15 ел булды. Булат, мин сорап алайм әле. 3 елда дип. Булат, сорап алайм әле. Көмеш булырга тиеш, алтын ярамыймы? Көмеш булырга тиеш. Көмеш, но ансы әлбәттә инде алтын булса тагы да яхшыктыр, белмим. Үзеннән сора кирәк, чөнки хатын кызын нәрсә теләгәнен ире бер кашан да белә алмый. 30 ел яшәсә дә, 40 ел яшәсә дә миңа калса. Әле без 30 ел яшәмәдек, 15 кенә булды, шуңа күрә каян беләсең аны, өчен ярып карап булмый бит. Шуңа Ләйсән сайлый. Ләйсән, әйдә. Аның эше Күрсәтегез безгә. Көмештән башлыйк. Әйдә көмештән башлыйк. Әйдәгез.
Булат, ни өчен изумрудны сайлыйсыз, әйт әле. Чөнки монда күргәнегезчә һәр вакытта киң ассортимент, беренчедән неме? Сыйфат әлбәттә инде. Шулай безнең өчен беренче урында тора. Һәм изумруд, менә бу изумруд зәркән эшләнмәләре, әлеге кибетләр битәс буларны бөтен теге җитештерү производство булар Татарстанныкылар. Үзебезнекеләр һәм без аларга ышанабыз. Менә мин каядыр анда башка шәһәрдән алып килгәнгә минем ышанычым юк. Ничек аларга ышанасың? Каянып килгәнен белеп булмый. Булар Татарстанныкы үзебезнекеләр. Без алар белән дуслашып та өлгердек. Без аларны беләбез. Безнең инде беренче генә килүебез түгел. Без гомумән алтын, көмеш кирәк булса, изумрудка киләбез. Нинди эшләнмәләр бар инде Ләйсәндә мондан алган? Ой, монда алган матур ювелир эшләнмәләрем бар. Алар инде менә күрәсез бит төрле төстәге ташлар. Җаныңа нинди ошый, күңелеңә нинди ошый һәм шулай бит әле теге гороскоп буенча да карыйсың бит әле кайчакта нинди ташлар туры килә. Һәм менә шул яктан күп төрле инде аларда сайлау мөмкинлеге һәм Казанда бик күп кибетләре бар, берничә кибетләре бар. Шуңа кайда җайлы, кайда тиз генә барып җитәргә була, уңайлы шулны сайлап алырга була. Ярый, Гөлнара, тагын нинди тәкъдимнәрегез бар? Күрсәтәсезме, әйдәгез безгә? Безнең күрәсе килә, әйдәгез. Монда безнең алтын. Аларга безнең 50% хәтлек скидкалар. Акция ташланмаларыбыз бик зур. Барсына да бездә гел зур ташламалар. Син бәхетле кеше, Булат. Мин көнендә туры килгәнмен икән. Бездә зур ташламалар. Шулай юк, иске алтыннарыгызны яңалатырга мөмкин. Искергән, югалткан кәйфләрегез бардыр. Аларны яңарта аласыз. Әгәр дә ватылган изделияларыгыз бар икән, аларны шулай ук безнең ювелирларыбызда яңартып була, төзәтеп була. Алыштырып та була. Менә иске алтыннарыгыз булса, килегез, без сезгә барсын да алыштырып бирәбез. Бер машина тиеп киләбез. Ләйсәнгә менә мондай алкалар ошадаймы? Әйе. Хәзер киябез. Дуслар, сез дә карагыз, Ләйсәнгә килешәме, юкмы? Бәя бирегез. Инстаграмына языгыз, комментарийлар калдырыгыз. Димәк, бу алтынны сайларга булдыгыз, әйме? Бу алтынмы? Бу алтынмы ди? Алтын. Сары төстә баш алтын дип беләм инде, мин артыгы. Мин дә шуны беләм. Жемчуг белән бу кара жемчуг. Икенчесендәки, алайса без моны алабызмы, Булат? Алабыз. Әле аның балдагы да, йөзеге дә бар иде. Киеп күрсәт. Менә шундый матур Ләйсән Гыймаева безнең каршыбызда. Ошадымы үзеңә? Бик ошады. Канәгатьме? Бик канәгать. Шундый матур, менә ялтырап тораймы? Жемчуг ничек була инде ул татарча? Шундый кара төстә мәрҗән. Мәрҗән. Төстә мәрҗәннәр бик ошады. Бик матур. Сиңа Булат. Әлбәттә инде аңа ашасам, мин ашамыймы инде. Әлбәттә 100%. Иң мөһиме бит миңа ашарга тиешләр. Мин бит аны Шуңа табып күрә бирәм. ирләр бер качанда үзегез сатып алып кайтып бүләк итмәгез. Иң яхшысы алып киләсең, сайлый, менә хоп, Акчасын түлисең. әйе, кайтып китәсең. Ансы иң яхшысы инде. Дуслар, шулай итеп инде Булат Бәйрамов максатына иреште һәм инде Ләйсән Гыймаевага изумруд кибетләреннән зәркән эшләнмәләрне алып бирде. Хәзер инде без аралашырбыз, сөйләшербез һәм инде сезнең гаиләнең серләрен дә белербез. Бу көздә изумруд зәркән эшләнмәләре салоны үзенең клиентларын яңа кайткан алтын һәм көмеш зәркән эшләнмәләре белән шатландырачак. Шулай ук октябрь аенда изумруд кибетләрендә уникаль ташламалар каралган. Барлык зәркән эшләнмәләренә 40% ташлама. 5000 сумнан артык сатып алган клиентлар махсус бүләккә ия булачак. Килегез, без сезне көтәбез. Ничек хәлләрегез, нинди яңалыкларыгыз бар? Ләйсәннән сорыйм. Evet, Аллага шөкер инде үсәбез хәзер. Мин инде күбрәк бала тәрбиялим. Өйдә аның белән. Бүләккә әйләнеп кайтыйм әле беренчедән. Бүләкләр алырга яратасыңмы гомумән? Үземәме? Үзеңә түгел, бүләкне кабул итәргә яратасыңмы? Бүләк иткәнне яратасыңмы? Юк, шуны әйткәндә кабул итәргә дә яратам. Үзем бүләк сайлап йөрергә дә яратам. Булат биргән иң кыйммәтле бүләк нинди иде икән ул? Менә бүгенгеме яисә тагын да бар идеме? Балалар. Шулай бит. Эш кыз иң кыйммәтле бүләк миңа калса. Димәк инде Ләйсән дә сиңа шулар. Монда сез теге җаваптан Ике яклы. Әлбәттә.
кызлар, балалар без инде материал бүләк безнең алай теге исебез китмәй шул дип. Ай, вах дип торган андый кешеләр түгел без. Һәм материал бүләктән нәрсәдер анда культ ясау дип әйтик инде. Ул безгә хас бер түгел. Бар, әйе, булса яхшы, булмаса тагы ни дип шулайрак инде яшибез. Нәрсә кирәк? Кирәкле берне без чыгабыз да алабыз. Әйе, без менә киңәшләшеп алырга мөмкин без. Әлбәттә инде мин ирад буларак бүләкләр ясарга тиеш, сүздә юк. Бу миңа гына калмый, бу күп ирләргә каладыр дип уйлыйм. Әлбәттә, кичкенә дә бүләк, алы бүләк тә бүләк диярсеңме? Ләкин Иң романтик бүләк нинди булды икән? Булат искә төшерәле. Аларны искә төшерсәң, романтик бүләк, белмим, каядыр мин, мәсәлән, безнең шундый традиция бар. Без кызларны алып, балаларны кичендән өйрәтеп киләбез. Үзебезнең туй көнне, туй булган көн 18 июль, балалар белән бергәләшеп, мин аларны берәр төрле ресторанга алып барам. Ул җәй көне була, матур көн була, ул рәхәт көн була. Балалар инде хәзер сырый бушлай. Берсендә килдек, нигә килгәнне беләсезме? Беләбез, сезнең бүген өйләнешкән көнегез дип менә әйткәннәр. Һәм алар инде аны беләләр, безнең гаилә туган көне дип атала ул. Ләсән хәзер сине идәгенә утыра дип беләбез, әйме ул дөрестән дә шулай микән? Яисә син шыкалыйсыңмы, каядыр йөрисеңме? Юнда мин сиңа теге гомумән әйттем, иде декрет ялында бит инде әле пока бала бәрәкәй, була инде балага бер ай вакытында инде без Саван туйга чыгып киттек. Баланы калдырып. Кемгә калдырдыгыз? Әбиләренә калдырып. Чыгышлар була, сәхнәгә чыгасың, сәхнә теге сагындым, кайтасым килә, чыгасым килә дип андый сүзләр юк. Димәк, син чыгышлардан аерылмадың. Юк, диярлек, әйе, аерылмадым, чөнки бала тапканча хәтле җырладым. Оннан соң да әйтәм бит, менә бер айдан соң уже чыгышлар ясый башладым. Хәзер инде менә үзебезнең концертка әзерләнәбез. 23 октябрьдә, Уникста, була берсә икебезнең концерт була. Концерт турында әле аерымда сөйләшербез. Балага килгәндә инде ничә ай булды? Балага 5 ай булды инде хәзер. Төгәл 5 ай. Бу бала бик тыныч, бик рәхәт аның белән. Төннәрен йоклый, безне йоклата. Сабыр булганга охшаган, гел елмаючан, гел көлеп кенә тора. Аларның уллары да шулай теге тыныч вакытта көләләр, елмаялар иде, ләкин бик олы, иң олысы дип әйтәбез инде. Ансы елаграк булган иде. Ансы кирәкне биргән иде. Бигрәк тә Ләйсәннең. Шулайрак. Монсы белән кулга гына алып торасы килә, кулдан чиләсе килмәй. Балалар да шулай мәктәптән кайтсалар, җигрәп килеп, иң беренче бала янына әле киемнәрен дә салганчы, без инде урышабыз, барыгыз киемнәрен салып килегез, кулларыгызны җуып килегез дип. Юк, алар бала янына сырып алалар. Өченче тапкыр әти-әни булу хисләр башка төрлерәкме? Яисә аерылмыймы? Башка төрле дип әйтмәс идем. Барыбер һәр бала үз ни белән, үз вакыты белән туа бит инде, шуңа күрә. Ләкин инде бу безнең бит инде бик көтеп алынган бала, яшь аермалары да апаларыннан күпкә шактый зуррак, шуңа күрә инде тәмен белеп кенә, шулай итеп яратып улып кенә торабыз инде. Булат ярдәм итәме, әйтәме дөресен? Дөресен әйтәме? Итә. Ярдәм итә, менә бу 3нче бала белән ярдәм итә. Беренче икесе белән алай булмады, әйме? Юк. Ни өчен Булат? Белмим, ул вакытта беренче бала белән әле мин үзендә теге яшь, күбрәк дуслар, чыгышлардан да дуслар белән китәм итеп, яисә мин радиодан да атнага 2 тапкыр кичкә төнгә эшләргә китәдер. Атнага 2 тапкыр күз алдына китәм. 7 көннең 2 көне минем радиода үтәдер. Тулайым. Яисә мине күрмәдер. Ул вакытта да бит баланы төндә дә кулдан итәргә кирәк, селкетергә кирәк. Ул шалтыратып кына телефоннан әйтә, мин нәрсә эшлим? Радионы ташлап өйгә кача алмыйм бит инде. Кайта алмыйм. Һәм бу шактый гына озак вакыт барды әле ул шулай. Аннан соң атнага 1 тапкырга калды инде ул. Әле бу икенче бала тугач та шулай булды. Нидер бәйрәмнәр атна ахырында алып бару, концертлар алып бару. Кадәр мин гастрольләргә дә чыгып китәдер әле Ләйсәнне калдырып әйтик, анда җыелма концертлар булса дип әйтик инде. Хәзер бу бала белән үземдә алай җирисем килми, андай бердән ничектер күбрәк үземдә бала белән буласым килә, үземә дә бик рәхәт менә. Болай иттереп әле баланы сөйгән юк иде. Беренчесендә, икенчесендә. Менә өченчесе бөтенләй башка инде монсы. Исемен дә син сайладыңмы? Сайладым. Син ничек сайланылды исем? Бу Ләйсән әйтсен, исем икән. Бу Зәйнәп исемен куштык бит инде 3нче кызга. Ул безнең икенче кыз тугачтан минем шундый вариант бар иде.
шушы вариантларның берсе. Мен инде әйттем, кыз баласын белгәч тә инде балалар нинди исем кушабыз, ниндирәк шундый матур булсын инде дип уйлап йөриләр бит инде хәзерге заманның теге современный исемнәр уйлап йөриләр. Минем шундый вариантым бар. Әгәр дә шуннан да матуррак исем таба аласыз икән, кабатламый торган, сирәгрәк очрый торган, шул тапсагыз, кушыгыз. Тапмасагыз, шушы исем калачак. Булат, футбол уйнарга, балыкка йөрергә, туп тибергә дигәндәй, бала малай алып кайтырга теләк бармы әле? Инде 4нче кызга бармабыздыр инде. Шуңа күрә мин хәзер ул турыда уйламыйм, олай берләр турында. Бәлки Зәйнәпне футбол уйнарга өйрәтергәдер. Әгәр дә мин кызларга әйтәм микән, кызлар әйдәгез футбол тибәбез димме, алар бик рәхәтләнеп бик теләп тибәләр, футболында, тугында тибәләр. Әгәр дә балыкка алып китсәм, менә уртанчы кыз инде, мин аны гел әле һаман да кече кызым дип җиртәм Зифаны инде. Ул минем белән балыкка да йөрергә әзер барырга, туп тибәргә дә бик рәхәтләнеп, бик теләп риза булачак. Кичкенәсен әле белмибез, ничек буласын. Миңа калса апалары булган кызның дип әйтегәндә, ул малайлар уена тартылмас инде. Килгәннәр булар дие, сызылмасын башкаларда. Мин яфрак, син чәчәк булып, тибрәлек бакчаларда. Килгәннәр булар дие, сызылмасын башкаларда. Мин яфрак, син чәчәк булып, тибрәлек бакчаларда. Ләйсән бала алып кайткач, нинди диеталарда утырырга туры килдеме? Сен карап торам, субханалла. Юк, бераз әле авырлыгын киметергә кирәк, чөнки чынлап да тазардым, 20 килога тазардым. Менә бала белән соңгы айга хәтта йөреп тергәнче. Чынлап. Шуңа күрә бераз кулга алырга кирәк, ләкин әле теге ныклап торып шөгыльләнә башламадым. Шулай да ашауны бераз көйләп инде, шулай бала белән инде өйдә тик тормыйсың бит инде. Урамга да чыгып китәсең, бала йоклаганда нәрсәләр өйдә эшләрендә эшлисең, шуңа күрә өйдә тик торган юк, ләкин әле формага кайтып бетмәдем. 27 октябрь сезнең сольный программа концерт тәкъдим итәсез. Программа инде әзер инде. Программа әзер, Хатын плюс ир 3.0 дип атала. Монда инде без яңа җырлар менә яздырдык, эшләттек. Гомумән башта бит әле аранжировкасын ясарга кирәк, шулай бит. Ул җырларның барысы диярлек өлгерәбез кебек, яңа биюләр, һәм гомумән сюрприз көтә безнең тамашачыларны, безнең икебезнең башкаруында. Һәм әле бик матур бер менә дуэт яздырдык. Моңарчы безнең дуэтлар гел интерпентер ничектер темповойрак иде күбрәк. Монда бер менә лирик дуэт яздырдык. Әле халык ничек кабул итәсен белмибез. Монысын инде без концертта күрербез дип уйлыйм. Үзебезгә дә кызык, ул җырны әле бакыйда ишетеп булмый радио телевидениедә. Ләкин барысы да инде үз вакыты белән булыр дип уйлыйбыз. Үзегезнең концерт программагызны тәкъдим итәсез. Аннан соң Татарстан Республикасы буенча, республикалар буенча гастроль белән чыгып китәсез микән? Ләйсәннән сорыйм әле. Бу концерт программасын инде күрсәтәсе килә, конечно, районнарда да, авылларга да чыккалыйбыз без качакта. Ләкин әле быел булмый дип әйтә алам, чөнки әле бала бераз үсүен көтәрбез дип уйлыйм. Бәби сәхнә артында үсүен теләмисез инде. Үсүен үсәр инде ул, но быел түгел менә. Берәр яшь тулсын әле, аннан соң Алла бирсә күз күрер. Хатын ир 3.0 программасын тамашачылар ни өчен күрергә тиешләр икән булар? Эш факт белән әйтәләр. Чөнки анда яңа матур җырлар, чөнки безнең анда хатын иргә бәйле булган кызыклы юмор һәм фактлар бу алай гына түгел, бу әле үзенә күрә бер психолог килер бит әле, бер терапия. Мөнәсәбәтләрне яхшыртыр өчен һәм безнең концерттан соң ир белән хатын мөнәсәбәтләре менә кемнәр килә, парлар 100% яхшырып, ныгып китәчәк менә. Әгәр дә ни булса, нинди сораулары булса, берсенә карата, нәрсәләр шикләнеп йөриләр икән, белмим, яисә берсенә канәгать түгел икән, бер-берсеннән канәгать кайтып китәчәк ир белән хатын. Монда әле бездән генә түгел, бездән аңлашыла инде. Әле үзләреннән менә парлар бер-берсенә канәгать булып кайтып китәчәк. Гадәттә концертларга, концерт программаларына чакырылган кунакларны көтәләр. Сездә булачакмы чакырылган кунаклар? Булачак, әлбәттә. Бер-икесен Юк, бер-икесен дип алам. интрига гына атык. Алар булай да бит инде бер-ике генә булачак. Һәм менә безнең балалар җырлаячак, Алла бирсә инде, һәм
шақырылған қонақпыз болашақ. Бұл өзімнің де яраткан кішімен де яраткан жыршым. Ул менә ничектер безнең гаиләбезгә бәйләп, ничектер бәйләнеше бар ул җырчының. Шуңа күрә ул серне инде без концертта исәләрбез, ачырбыз. Улы кызыгыз җырлый дип беләм. Каверларны Instagramга кертәсез. Димәк инде улы кызыгыздан артист әзерлисезме? Әзерлибез дип әзерләмиз. Ул музыка мәктәбенә вокал буенча ул йөри, вокал буенча музыка мәктәбенә йөри. Монысы бер, икенчедән аның бик яхшы слух, әйтәр музыкаль слух турында сүз бара инде. Өченчедән аның тавыш тембры да матур. Без яңа балачактан ук беләдек, без киресенчә аны шу юлдан китү бик теләмидек. Ул ничек инде без аны тыймадык. Ләкин махсус мәктәпкә дә алып бармадык. Тизрәк беренче класстан ук инде әйдә тизрәк музыка мәктәбенә бар, шуны укырга тиеш җырчысы бар дип без айтып тукмадык. Ул үзеннән үзе килеп чыкты, табигате барыбер алды. Һәм менә хәзерге вакытта ул инде аны чынлап җырлый, ул әзерләнә, ул укытучы белән шөгыльләнә. Булу-булмавы бар үзендә генә. Без алай дип әйтмибез бер кайчанда. Каверлар ничә просмотр җыя әйтәләр Instagramда? Каверлар уртача 40-50 мең просмотрлар җыя. Минем статистика дигән нәрсә бар, күзәтеп барам, ул халыкка бик кызык һәм мин менә күптән күрешмәгән танышлар, дуслар белән очрашам да шулай итеп, бер таныш белән кызым матур җырлый диләр. Иң беренче сүзләре шул була. Карап барабыз Instagram, мин әле гомумән уйлыйдым ул кешенең Instagramы да юктыр дип. Монда аяның Instagramы бар, ул карап бара, ул нәкъ менә шуны әйтә иң беренче. Кызым белән җырлаганды карап барабыз, әйдә яңа җырлар кертте. Гадәттә әниләр каршы була. Instagramга кертүгә күз түйдән куркалар. Ләсән аны моны әйтмәдеме? Дөрес, мин каршы булдым башта, чөнки инде менә аңа тиздән 13 яшь була. Instagramга гомумән җәй көне генә әле регистрироваться итте. Башка сайтларда ул юк. Олы кыз турында сүз бара инде әлбәттә. Кичкенә Зәйнәпне сез кертәсез, ләкин битен каплыйсыз, яисә ул бите белән борылган була, күрсәтмисез. Ни өчен аны кертәсез? Минем шундый сорау туды. Күрсәтмәгәч, ни өчен ул Instagramда бар? Монсы минем үземә дә инде бик ошамый бер дөресен әйткәндә, ул инде смайликлар кую, әйберләр кую. Күрсәтсәң күрсәт инде, күрсәтмәсәң юк. Но күз тия диләр дә инде. Шулай эшләр. Но мин дә шулай, минем бик күрсәтербез дип уйлыйм. Гадәттә бит 40 көн үзә, аннарсын күрсәтсәң дә ярый. Юк. Бәрәкәй була. 40 яшь тула, аннан соң күрсәтсәң була диләр. Соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемдә соңгы тәбә гүя уталды. Соңгы тәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды, сине күргәч кенә йөрәгемдә соңгы тәбә гүя уталды. Сезнең белән беренче тапкыр без бергә очрашабыз. Булат белән аерым, Ләйсән белән аерым, без аралашканыбыз бар. Гомумән сезнең гаиләдә хәлләр ничек икән? Кем сездә баш, кем сездә муен? Кем бездә баш әйт әле? Нака? Кемнең сүзе үтемлерәк? Кем сездә баш? Ну, муен кая бурыла? Башта шунда бурыла бит инде. Баш, муен, баш, муен. Ир баш, хатын муен. Әйтәм бит, акыллы хатын, менә русча сүзе бар, замужем диләр, әйме? Ягъни ире артында. Акыллы хатын бер кашан да ире алдыннан чабырга тиеш түгел. Бу әйттереп теге беренче барып ишекләрне үзе ачып кирип, ире барырга тиеш. Ире барырга тиеш, ләкин ире артында хатын да барырга тиеш. Хатын бераз гына әйе булай әйттеребрәк, әзгенә әйтеп җибәргә кадәр юнәлешне борып җибәргә мөмкин әйе. Ләкин ир һәр вакыт үзен баш санарга тиеш. Һәм ул хатында акыллы хатын, менә акыллы түгел әле, зирәк хатын дип әйтәм мин. Зирәк хатын һәр вакыт торады, әйе, син баш, син молодец дип әйтергә тиеш. Син молодец, ләкин менә булайрак эшләсәң, тагы да молодецрак булыр идең дип менә шулай эшләргә тиеш, беләсезме? Әгәр дә инде хатын, мин шулай әйттем, минемчә була дип әйтсә, идә конфликт бер ирнең дә үзен хөрмәт иткән ирнең моңа риза буласы килмәячәк. Һәм мин дә риза түгел. Әгәр дә хатын шулай дип әйтсә, хатын команда бирә башласа, мин аңа һәр вакыт әйтәм, әгәр теге тавышы бераз күтәрелә башласа, әйтәм, син бу команда булдымы әллә дим. Дим, ничектер тоныңны бераз гына киметеп җибәрмәссең микән дип нәрсә. Анасын үзе дә аңлап, әйе, ага. Чөнки мин андый агрессия берне бик яратмыйм. Кайсыгыз кызу? Кем тынычрак? Ләйсән кызурактыр, миңа калса мин тынычрак. Ләкин әйтәм бит, мине чыгарына чыгарсалар, чыгарырга ярамый, конечно.
Мені үзгәрергә мөмкин, мен шуңа мине шыгырымнан чыгару авыр, узак тырыша кирәк, ләкин чыгарсалар инде кире кайтару шулай ук авыр булырга мөмкин. Сен аны аңлый. Сен аны белән мин әйтәм бит. Мин дусларым белән хәтләнеп очраша алам, кайдыр бара алам. Мин волейбол гайрәт. Мин кайдыр хәтта ялтырга да бара алам, абыйларым белән анда. Шулай бит, бу инде ышаныч турында әйтә. Монда ират кашан каблук астына керә, кашан керергә мөмкин үкчә астына. Әгәр дә аңа ышаныч булмаса, хатын нигә бардың? Нигә барасың? Нигә кирәк ул сиңа дип, әгәр дә шулай дип әйтә башлый икән, битте баш, монда бу инде миңа калса бу гаиләнең киләчәге бик җүнле булмый. Шуңа күрә, әгәр дә ышаныч бар икән, бер-берегез арасында монда кем баш, кем муен дигән сорау гомумән гаиләдә туа да алмыйдыр. Яшь вакытта булдымы көнләшү хисе? Көнләшү булдымы икән ул? Ну, беренче 5 еллыкта мин әле күптән түгел интервьюларда да әйтә башладым. Беренче 5 еллыкта әзрәк авыррак булды инде бер-береңә ияләшү. Икегез дә артист, икегез дә кеше арасында. Кеше арасында дип әле ул кешенең үзеннән дә тора бит. Артист кешеләр теге өйдә дә ни? Өйдә мөнәсәбәтләр бар бит әле. Менә 5 еллыклар безнең 15 ел бит инде. Беренче 5 елда әйтәсе килә инде ул бер-береңә күнегү, теге ызгышлар, талашлар, бәлкем күбрәк булгандыр, ешрак булгандыр. Чөнки Ләйсәннең үз характеры, минем үз характерым. Монда бала тәрбияләргә үстерә кирәк. Булат юк. Булат каядыр йөри. Айса радио дигән булып, концерт булган дип, дуслары белән чыгып китә күбрәк. Ләйсән, мин аны хәзер генә аңлыйм. Шуңа әйтәм бит, икенче 5 еллыкта инде җайлырак, ничектер инде ияләшә башладык, каядыр аңа акыл керә башлады, миңа акыл керә башлады дигәндәй. Хәзер тагы да яхшырак. Менә гел шулай барсын ул, һәр 5 ел саен тагы да яхшырак булып. Ләйсән, сүгәйдең бу вакытта Булатны? Радиода югалып йөргән чакта, чыгышлар булган чакта. Инде әлбәттә, ничек булмаса инде нормаль хатын-кыз да булырга тиеш. Хәтләп талаша идек. Хәзер генә менә талашып булмый. Ул вакытта талашып була инде әле. Булат, Ләйсән, сезнең өчен махсус рубрика. Яратам, бетте, китте. Хәзер сезгә ширатлашып бер-берегездә нәрсә ошап бетми, ниндидер әйберләр ачу китергән әйберне эш фактын әйтергә кирәк булачак. Аннарысын инде карарбыз нәрсә эшләргә кирәк икән аңлатырмын. Беренчедән, ачу китерә торган эш факт. Юк, миңа уйларга кирәк әле. Ләйсән, уйлый торсын, әйдә. Тиз кызып китүчәнлеге, ашуны китерәм. Нидә? Мәсәлән, кайдыр машинада йөргәндә юлны хәтерләмәве, ашуны китерә. Синдә күбрәк. Һәм тагын. Компьютер белән бик дус булмавы ашуны китерә. Менә шу. Инде ничә ел. Инстаграмда утыра белә, компьютерда утыра белми. Менә шунысы кызык. Шунысы да миңа бер. Булат, хәзер инде Ләйсәннең күзенә карап, ни өчен син аны яратканны аңлатырга тиеш. Эш факт беләнме үзең карыйсың? Без анда теге төшләнергә яратмыйбыз. Ләкин төшләнеп ала әле. Төшләнгән кешеләрне бик яратмыйбыз. Һәр хәлдә җырларда шундый сүзләр әйтсәк тәме. Ул матур шибәр, монсын берсегә кертергә буламы? Матур шибәр булганы. Чөнки ират беренче күреп гашык була. Булат, мин сиңа хәтта әйтеп җибәрәм. Мин сине яратам, менә шулай. Әйдә. Мин сине яратам, матур шибәр булганың өчен. Мин сине яратам, минем кызларымның әнисе булганы өчен. Мин күп әйтәм, миңа ишәү генә аз бит ул. Мин сине яратам, чиста, пөхтә, уңган хуҗабикә булганың өчен менә. Һәм инде финал, иң соңгысын әйт. Мин сине просто яратам. Хәзер Ләйсәнне тыңлыйбыз. Ләйсән, хәзер синең чират, Булатка нәрсә өчен ачуың килә? Эш факт. Ничек әйтим икән? Беренчесе, ул кайбер чакта озак уйланып тору шамый. Озак уйлый, нәрсәдер уйлый, бик озак. Тагын икенчесе, ул мин әйттек, менә юлда игътибарсыз дидеме? Ул менә өйдә игътибарсызрак. Нәрсәнең кайда ятканлыгын бик белеп, исенә төшереп бетерми, оныта. Тагын икенчесе, юк, носкилар ятмый ансы. Ансы инде ятмый, ансы беренче 5 еллыкта ятты. Өйрәттек ансын, әйе. Икенчесе.
Бер чиракта йомырка тәбәсен тызлырак итәсен дигән инде шул. Кызларны бик артыгын иркәли. Менә шунысы булсын. 3 минус булды. Хәзер инде Булатны ни өчен яратканыңны әйтәләр. Монда матур музыка булачак, яме? Шәм? Мин сине яратам. Ни өчен? Чөнки син минем ирем булганың өчен яратам. Акыллы, шибәр. Җитте булды. Алтын ташламатан йолдызланып киткән. Уңган булган өчен. Рубрика tamam булды. Яхшы. Сез бер-берегезне яратасыз, без сизәбез. Әлдә син бар әллә, әлдә син бар әллә, әлдә син бар әллә, әллә. Әлдә син бар әллә, әлдә син бар әллә, әлдә син бар әллә, әллә. Әлдә син бар әллә, әлдә син бар әллә, әлдә син бар әллә, әллә. Әлдә син бар әллә, әлдә син бар әллә, әлдә син бар әллә, әллә. TMTV Production белән клип төшердегез. Ул үзенчәлекле. Әлеге идеяны каян алдыгыз? Төшерү процессы турында да сөйләп китегез әле. Идеяны TMTV Production'lar үзләре тәкъдим иттеләр. Монсы бер ул идея безгә бик яхшы, бик нык ошады. Әле бер кайда күрелмәгән мондый клип гомумән татар эстрадасында әле ул юк. Менә төшерү процессы, монда шул видео операторны мактарга кирәк, аның эшен, режиссер эшен эме, барысы да уйланылган иде һәм без менә ул клипны без иртә таңнан төнгә хәтлеме бер көндә төшереп бетердек без аны. Комментарийлар алгансыздыр. Гомумән комментарийлар нинди? Нәрсә дип әйтәләр? 90% яхшы уңай комментарийлар, матур, оригиналь дигән фикерләр булды. Инде халыкның бөтенсенә ошап бетеп булмый бит инде, ошамаган комментарийлар, начаррак язган комментарийлар да булды. Андый комментарийга искитми инде хәзер. Гомумән сезгә начар комментарийлар калдыралармы икән? Ниндиләр алар? Буламы? Язалар әле. Директка язалар. Сезгә алай язып буламы икән? Директка язар ничек язмасыннар, төрле кешеләр бар. Кемдер менә син елмаеп килеп торсаң, гәрәсең барысы яхшы булса да, кешенең ачуын китәргә мөмкин. Беләсең, менә шул факт кына да ул без әйтмибез, безгә генә шулай язалар дип. Ул бик күп артистларга да шулай язалар. Безнең гаиләгә нәрсәдер тыкшынып яза башлыйлар икән, Ләйсән анда бик каты гына, усал гына җавап та кайтара. Ул җавап кайтарга да әзер һәрвакыт. Менә ничек язмасыннар, язалар. Директка килеп безләрне күрсәтеп тормыз, бөтен нәрсәне халыкка белдерергә кирәк түгел бит инде ул. Шулай бит, начар усал язганнары язсыннар, язу димәк игътибар итәләр, димәк безгә битараф түгелләр. Әгәр дә битараф булсалар начар булыр. Әгәр дә бер нәрсә язмасалар бик начар булыр. Шуңа күрә языгыз кадерле телевизион тамашачыларыбыз да, инстаграмчыларыбыз да безгә комментарийларыгызны, ишегездә нәрсә бар, барысын да языгыз. Чынлап та әйтәм, ул безгә кирәк. Яхшы якка үзгәрер өчен. Инстаграмда ничә подписчик синдә? Белмим мин. 90 меңнән артып китте бу. Булат синдә? Минем 60 меңгә якынлаша, аның 100гә якын инде. 100 меңгә якын. Инстаграмда димәк Ләйсән популяррак. Тормышта, эстрадада кем популяррак? Бездә бар адамы? Белмим, без икебез бергә бөтен җирдә. Моның турында сөйләшкән юк. Ләкин Ләйсән популяррак. Мин Ләйсәннең популяррак булуын теләр идем. Шулай. Быел Мин моңа шаткана Instagram буенча алсаң, әлбәттә, ул шулай килеп тә чыга. 22 декабрь Татар җыры фестивале узачак, 19 Татар җыры фестивале узачак. Сез дәгъва кыласызмы, буласызмы, нинди җыр белән икән? Татар җырында һәрбер җырчы көтеп ала бит инде ул ел сайын. Мин дә көтәм, белмим, булырмы, юкмы, ансы инде көнендә билгеле булыр. Ләкин буласы килә. Менә бу җырыбыз, менә бу клип миңа калса иң яхшы клип номинациясында дәгъва кыла алыр иде. Чөнки мондый клип әле беркайда беркемдә дә юк. Һәрхәлдә татар эстрадасында дип әйтик инде без. Шуңа әгәр дә шундый номинациядә дәгъва кылып алтын барс алса Ләйсән, мин моңа шат кына була идем. Быел ничәнче алтын барс булыр иде алсагыз? Ялгышмасам, минем инде 8 алтын барсым бар. Быел 9-нчы булса шәп була инде. Шәп булыр иде. Ярый, әкрен генә сезнең белән инде без әңгәмәбезне ахырына якынлаштырабыз. Тамашачыларга әйтер теләкләрегез булса, рәхим итегез. Кадерле тамашачыларыбыз, безнең Хатын плюс ир 3.0 дип аталган концертыбызга килегез. Казанда була, күрше-тирә районнар. Гомумән безгә Instagramда язылыгыз, күзәтеп барыгыз иҗатыбызны. Без ул иҗатны сезнең өчен эшлибез. Шулар.
MTV каналын карагыз, безнең җырлар белән бергәләшеп, рәхәтләнеп, күңелле яшәргә язсын. Дуслар, шулай итеп Булат һәм Ләйсән белән аралаштык. Аларның серләрен белдек. Ләйсәнгә бүлекне сайладык. Гомумән рәхәт кенә вакытны уздырдык. Рәхмәт чакыруыгызга. Шуңа күрә безгә дә бик ошады монда Изумрудта. Һәм инде Тат Муз-ТВ телеканалында һәр вакыт очрашып торырга язсын. Безгә кунакка килегез. Һәм инде 27 октябрь Булат һәм Ләйсәннең концерт программасына килегез. Ә бүген без Изумруд Зәркән эшләнмәләре салонында идек һәм инде менә шундый матур бүләкләрне сайладык. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока. Менә шулар. Мин Айгөл Рәхимова барыгызга да күңелле эш атналары теләп, сезнең белән сау булашам. Пока.